Көннәрдән бер көнне бер патша шәһәрне үз күзләре белән күреп кайтырга теләп шәһәр урамына чыга. Кешеләр аны танымасын өчен ул өс киемнәрен алыштыра. Янына бер хезмәтче ала. Патшаның халыкның үз идарәсе хакында ниләр уйлаганын бик тә беләсе килә иде. Кышкы салкын бер көн була. Мәчет яныннан узып барганда, патша бер читтә ике мискеннең суыктан калтыранып утырганын күреп ала. Аларның башка барыр бер урыны да юк иде. Нәрсә хакында сөйләшер икән дип, патша алар янына якынрак бара. Мискеннәрнең берсе салкыннан зарланып: "Иртәгә урыным җәннәттә булса, патшабызны җәннәткә якын да китермәячәкмен. Әгәр аның җәннәт диварларына якынлашканын күрсәм, башмагымны салып йөзенә атачакмын." "Нигә алай дисең?" дип аптырап сорап куя икенчесе. "Үзең уйлап кара, без монда салкыннан дер-дер калтырап утырабыз, ә ул рәхәтләнеп сараенда күңел ачып утыра. Безнең ни хәлдә булуыбызда аның эше юк. Шуннан соң ничек итеп аның белән җәннәттә күрше булып яшәргә кирәк?" "Юк инде, иптәш, аның белән бергә булырга язмасын." Шушы сүзләрдән соң мискеннәр көлешеп куйдылар. Патша исә хезмәтчесенә шушы мәчетне һәм ике бу мискенне истә калдырырга боерды. Сараена әйләнеп кайткач, патша теге мискеннәрне монда алып килегез дип алар артыннан хезмәтчеләрен җибәрде. Инде нәрсә эшләдек икән шул кадәрле дип куркып калган мискеннәрне бик купшы бизәлгән иркен бүлмәгә урнаштырдылар. Моннан ары шушында ашап-эчеп, патшагыз өчен хәер-дога теләп яшәячәксез. Алга таба да җәннәттә күрше булуына каршы килмәссез бит, дип әйттеләр аларга. Күргәнебезчә, патша бик йомшак күңелле, мәрхәмәтле затлардан булып чыкты. Пәйгамбәребезнең бер хадисендә, бер мөэминне дөнья мәшәкатеннән коткарган бәндәне Аллаһ Тәгалә ахират мәшәкатьләреннән коткарыр дип әйтелә.